Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт куйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә! Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Бүген сүзебез яшәешебезнең тылсымларга тиң күренеше, мөгъҗизалар, әтүгәлрәк итеп әйтсәк, мөгъҗизалар тулы тормыш кичерүче лаеклы героебыз һәм аның якты киләчәккә булган ышанычлары хакында булачак. Зәңгәр экраннарда бүген тамашачым героебыз башкаруында матур җырлары да туачак, күңел эритерлек моңнары да яңгырап торачак. Киртәләр юк миңа, иссәләр дә җилләр каршыма дигән сүзләрне үзенә яшәү девиз итеп алган, сезне үзе белән таныштыруны без бүген максат итеп куйган егетнең бүгенгә әле нибары 16 елдан торган тормыш юлы чып-чын мөгъҗизалар тулы дуслар. Һәм мөгъҗиза ул бит оныткан булсагыз исегезгә төшерәм. Гаҗәпләнерлек, ис китәрлек һәм күбесенчә гадәти булмаган күренеш. Без җир кешеләренә билгеле табигый кануннар буенча аңлата алмаслык хәлләр дә, мөгъҗиза дигәннәр. Әгәр дә без танылган Дали иптәшнең сүзлегенә, ераклардан колакларда яңгыраган сүзләренә аның таянып, фикер йөртсәк дию. Имамовлар гаиләсенә алдан кисәтмичә кинәт кенә телевидение үзе кунакка килү ис китәрлек, көтелмәгән хәл булды бу юлсы. Ә нәрсә, бер генә гаиләдә дә көн сайын кино төшермиләр лабаса. Һәм без мондай көтелмәгән кинәтлекне үзебез махсус шлаештырдык. Мөгъҗизалы тапшыру булсын. Тамашачылар игътибарына рәхәтләнеп тәкъдим итәрдәй мавыктыргыч телевизион хикәят усына әле бүген дигән игелекле теләктән чыга. Үзе бер мөгъҗиза буларак килгән кебек, бу якты дөньяга бүгенге героебыз ям өстәп тирәнгән. Яшәешебезгә үзенчә бер төрле игелек һәм мәрхәмәт тулы мәгънә бирә. Җир кешесенә яшәү дәверендә барлыкка килгән кыенлыкларны җиңеп чыгу мөмкинлеген күрсәтеп бирү. Авырлыкларга бирешмәскә, сынмаска, сыгылмаска, көчле, куәтле булырга өйрәтү өчен диярсең. Бүгенге тормышына күз атсак героебезнең баштан ук шундый тирән мәгънәле фикерләр туа. Анел соң йокыга тала һәм иртән таң белән үк аякта була дисәм, шун барлыкка туры киләме бу? Иртә белән торам да, Альберт абый, иң беренче булып физкультура ясый. Так, аңладык, Анелнең гантель белән дус булганын хәзер. Ә тагын нинди спорт җиһазларың бар? Күрсәт әле аны. Бу көне ясар өчен, Альберт абый, бер нинди җиһазлар да кирәкми. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 20, 30, 40, 50. Ә менә бу степ дигән тренажер. Аяк мускулларын ныгытыр өчен, Альберт абый. Монысы минем иң яраткан тренажерларымның берсе, вертикализатор. Тезләрне туграйтыр өчен. Да, ниләр генә уйлап чыгармыйлар бу дөньяда? Кызык. Физкультурадан соң иртәнге аш, завтрак көтәдер инде үзеңне. Бу уңайдан шундый сорау бирәсем килә. Дөрес туклануга нинди мөнәсәбәттә син? Здоровое питаниега дию. Мин, Альберт абый, әйбәт тукланам. Бөтен әйберне подряд ашыйм. Алайса әниеңнең тукмачлы ашларын, әбиеңнең өчпочмак, пирожки, мантыларын рәхәтләнеп ашыйсың инде. Әлбәттә, иң яратканы бәлеш. Гади балалар 6-7дә уянып мәктәпкә ашкынса, Анел гадәттә инде иртәнге 3-4дә үк аяк өстендә, кайбер көннәрдә. Чөнки атнага 2-3 тапкыр мәктәп алдыннан ул след хоккей түгәрәгендә шөгыльләнә.
Шуңа да укулар башланганчы әтисе белән бергәләп, таңнан укалар, бозга юл алалар. Сәламәт булуны истә тотып, кирәк эшен генә түгел, кызыксынып, яратып, шын мәгънәсендә ләззәт алып шөгыльләнә ул биредә. Гомумән алганда, бу гаиләдә спортны һәммәсе үз итә. Күрегез. Тапшырык геройның мөгъҗизалар һәм әкияти маҗаралар тулы булачагына әйләнеп кайтсак, ул якты дөньяларга үзенчәлекле бала буларак туа. Нәни чагында вакытында мүкәләми, тәпи китәдә, утырып тора да алмый. 10 ай була дигәндә, ДЦП диагнозы куялар үзенә. Һәм әлеге диагноз белән бәйле күз авыруы да озак вакыт яшәү өчен җитди уңайсызлыклар тудыра килә. Героебызның үзенә һәм аның янәшәдәгеләренә дә. Шуңа да карамастан талант өстенлек ала. Әлбәттә инде әни-әти тарафыннан күрсәтелгән зур тырышлык ярдәмендә. 1 яшендә Анель инде 40 сүз белә һәм аларны аңларлык итеп әйтеп тә бирә ала. 2 яшь тулып килгәндә алтын тарак иясе хакындагы су анасында, озын бармак иясе булган шүрәлесен дә яттан сөйләү дәрәҗәсенә ирешә. Янәшәдәгеләргә рәхәтләнеп җиткерә ала бәләкәй сүз остасы. 1 минутка 100 сорау бирә иде. Менә шулай больницага бардык инде. Һаман бит инде больница юлында булдык, эшәйдән эшәйгә больницага кирип ята идек. Врачка сораулар бирә инде. 1 сорау бирә, икенчесен бирә, өченчесен бирә, җавап алып бетерми, 4-нчесен бирә. Мин инде шунда читенсенәм, ачуланам инде Анелне. Миңа врач туктата инде. Юк ди, сез наоборот ди, аның шундый булуына куаныгыз ди. Ул менә шундый тире булган чиракта гына, бөтенләй берне белгән чиракта гына ди, аякка басачак ди инде миңа менә врач инде. Менә Анельдән нидер тормышка үпкә юкмы? Кичерәк чагында. Хәзер инде Анель үсте, аңлады. Мин кичерәк чагында гел аңлата килдем. Улым, менә әйтәм, үзеңнең классыңда бергә укый торган балаларга карале. Кайберәүләре мәктәп креслода утыра. Менә син кара алардан, син ничек күпкә, уңайлырак хәлдә, син үз аякларың белән басып йөрисең. Кемдер мәктәп тууга шукрак ишетми, кемдер сукыр булып туа, күрми, үзенең әти-әнисендә күргәне юк. Ярар, менә Анель тугач, шундый хәлләр булгач, син күп уйлангансыңдыр. Нигә? Нәрсәгә булды бу дигән сорауга җавап аларга карап, әллә кайнара карап эзләгәнсең. Нинди җавап белән үзеңне тынычландырдың? Менә балаңны бит инде әкренгә менә күрәсең, син аны Шын мәгънәсендә аякка бастыра килдең? Әйе, аякка бастыра киләсең, менә баскычларны үтә-үтәйме? Шунда аңлыйсың, менә бит алга китеш бар бит. Менә шул алга китеш ниндер көч бирә. Нәйме? Мин шулай берсендә кайттым да, вакытта машиналар юк, Анельне автобусларда, троллейбус, трамвайларда җиртән бит инде коляскадаймы. Шундый көннәр була иде, менә булды. Хәлем бетте. Ардым, менә даже менә бармакларымнан каннар атылып чыккан, стеналарга бәрә-бәрә җылаган вакытлар була иде шундый теге. Именно шуннан аннары аңа киләсең дә үзеңә әйтәсең, аның ни гаебе барсың? Аның бит гаебе юк. Син бу баланы аякка бастырырга тиеш дип, менә үзеңдә индер көч табып, яңадан атлап китәсең, яңадан яшәп китәсең. Нинди бишек җырлары тыңлап үскән икән Анель? Нинди җырлар җырлый? Сезгә төшерә аласызмы? Бәли тәре бу, мәдрәсәгә китәре бу, тырышып сабак укыгач, галим булып җитәре бу. Больницада ятканда, без сохранениедә яттык, берничә кызыймы. Шунда шул кызның 8нче баласы турга тиеш инде. Истә калганына минме? Ул Анель исеменә кушамыз диде, мин беренче тапкыр ишеттем, минем шундый йөрәккә теге кирип калды ул исем, бик ошады миңа. Шунда аның мәгънәсе ан, ул безнең народ дигәнне аңлата. Халык дигәнне аңлата, эль песня, җыр дигәнне аңлата. Аның даже исеме дә җисеменә туры килә. Һәр тамашага шакырам, бу минем фанат. Бер кәсепне калдырмыйм. Кечкенәдән шигырен дә сөйли, җырларын да кили, талант иясе. 6 яшендә балалар бакчасы сәхнәсенә аяк баскан Анель бүген инде зур-зур сәхнәләрдә күктәге йолдызларга тиң күркәм, популяр һәм кайчагында көч көдрәтле дә артистлар янәшәсендә еш була. Үзләре белән бергәләп чыгышлар да ясый.
кайчагында. Сандугачны күрсәңде, юлга төзелгәннәре, һичкем белми йөрәгемнең нигә сөлгәннәре, нигә сөлгәннәре. Төптәнрәк уйлансаң, дуслар, уй фикерләрне, хис тойгыларны сүзләр һәм җырлар татардагы моңнар аша белдерә алу сәләте ул үзе бер төрле шын мәгънәсендә мөгъҗиза бит. Әлеге кадрларда без Анелне тагы бер бик тә популяр талант иясе янәшәсендә күрә алабыз. Сәхнәдә генә түгел, сәхнә артларында да еш була безнең герой. Йолдызлар концертларга әзерләнгән, репетиция ясаган чакларында, танылган артистлар белән бергәләп шәйләгән, тәм-томын да татыган чаклары җитәрлек. Аларның күбесе өчен шын дус булырга да өлгергән инде ул. Күрәбез. Кемнәрдер автограф сорап, артларыннан куып тотырга омтылып, үзләре белән кулларыннан тотып, исәнләшү хакында хыялланып йөргән йолдызлар белән булай якыннан аралашу үзе бер мөгъҗизага тиң түгелмени соң бу тормышта. Йолдызлар чыгыш ясаганда концерт залларында тамашачы булса Анель Ешкына, үзе укыган мәктәптә исә ул инде күптән танылган чын артист. Һәм моңа өстәп режиссер дә әле. Героебыз шөгыльләнгән Яшел тун театраль студиясендә аның режиссерлык хезмәте ярдәмендә дөнья күргән спектакльләрнең саны хайран күп инде. Бүгенге көнгә уку йортында артист буларак башкарган рольләре дә бихисап. Молодец, Панчик. Крепко держится. Һәм тапшыру героена кагылышлы тагы бер гаҗәеп мөгъҗиза хакында әйтеп үтми булмый, дуслар. Менә инде 5 елдан артык Кәрим Тимчурин исемендәге театр каршында үзенчәлекле талантлы балалар өчен оештырылган нәкъ менә мөгъҗиза исемен йөрткән театраль студиядә чын артист әле Анель Имамиев. Эй, Биби! Биби чыгалы! Карале! Менә нәрсә? Тфу, чор! Сөйләп бетергәнлеге! Кетсәм шул. Без хәзер театрга барабыз. Артистларның халык яки ат казанганы да түгел әле ул, түгелем бүгенгә. Әмма мөгъҗизалар тулы үткән тормышына караганда, мондый дәрәҗәләргә ирешү һич кенә дә икеләнми һәм шикләнми әйтергә була инде бүген. Ни бары вакыт эше. Шулай бит. Сез дә миндәй ышанасызмы, дуслар? Якты киләчәгенә, тырыш һәм талантлы героебызның. Анель, син бит әле пародиялардагы чыгарга яратасың, шулай бит. Менә мәсәлән, хәзер сәхнәгә Салават Фатхетдинов килеп чыкса, исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар дип, ничегрәк итеп яңгыратыр икән ул сезләрне? Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, хөрмәтле дуслар, Камалга мине процентка килгәнегез өчен рәхмәт. Синең тагын бер яраткан артистың, Айдар Галимов ничек сәламләр икән тамашачыларны? Хәерле көн, хөрмәтле туганнар, хөрмәтле дуслар, сезгә Уфадан кайнар сәлам. Габделват Сафин да күрсәтәле. Күзләреңә бер каравым җитте, бөтен кайгыларым югалды. Әле дә сез бар, әле бәхетем, әле дә сез бар, әле дөньяда. Пародия белән Анель менә үзеңнең шәхси, бары тик син генә сәхнәдән башкарган җырың юкмы? Булачак, Альберт абый, тиздән булачак, бик өметләнеп торам. Әлегә сүзләре генә язылган, кие генә юк. Хәзер укып күрсәтәм. Бу серне безгә ачасың инде бүген, алайса. Әйдәле. Авыр чакларда әйтәмен, мин булып яшәп кара. Зарланмый кеше гомере бик кыска гына ара. Моның кие дә шул хәтле мотор булса, менә дигән җыр булачак бу аны. Һәм тагы бер игелекле мөгъҗизага ышаныч белән яшиләр бу гаиләдә. Кайчанда булса Анель кебек үзенчәлекле балалар өчен шәһәребездәге театр училищеларында, мәдәният һәм сәнгать белән бәйле институт һәм университетларда группалар ачылачагына ышанып, инанып гомер итәләр. Минем 3 хыялым бар.
Беренчесе, кашандыр укыгач, институтта укып чыккач, үскәч, ниндидер үземә театраль студия ачасым килә балалар өчен. Без анда шундый әйбәт спектакльләр куер идек, насыйп булса. Икенче хыялым театральный институтка керергә, шунда матур иттереп кенә, әйбәт иттереп укып чыгарга. Һәм инде моно спектакль язасым килә үземнең биографиям буенча. Мин үз иткән Близ опрос, ягъни кыска сорауга кызу җавап уенында оештырып алырга булдым. Кызыклы һәм киң кырлы күп нәрсәләр белән кызыксынып мавыгучы героебыз белән. Анель, белгәнемчә, синең әтиең башка җитди һөнәрләрдән кала бик шәп машина йөртүчедә. Ялгышмыйммы? Әйе, ул шәп рулит итә. Аның эше күбесенчә йөк машиналар белән бәйле. Ну, йөк машиналары дигәч, алайса сиңа мондый сорау. Анель Газель хакында ниләр белә икән, Газель турында нәрсә әйтеп була? Ул машинаны күп кеше белә. Ул 4 тәгәрмәчле грузовой машина. Минем Газель белән күп хатирәләр дә бар әле. Мин кичкенә чакта Газель моделькалар коллекционировать итәргә яратам. Яраткан идем һәм кичкенә вакытта әти белән Газельне йөртеп караган да бар. Тагы менә шундый сорау беләсем килә сиңа. Анель белә микән ул? Кем яки нәрсә булганын Шанельнан? Анель һәм Шанель. Шанель ул тәмле исле духидер бәлки, әлбәттә абый. Бик дөрес. Белик әле безнең бүгенге геройның нинди кибетләргә йөргәнен. Анель булгач, XL-га йөридер инде күбесенчә. Юк, мен күбрәк торговый центр Южныйга йөрергә яратам. Ул синең йорт тирәсендә генә. Әйе. Хәзер сезнең игътибарга тәкъдим ителгән тапшыруны әзерләгәндә, мөгъҗиза сүзен күп тапкырлар куллануны максат итеп куймаган идек тә шикелле. Шулай килеп чыкты. Үзеннән үзе. Мөгъҗиза, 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 мөгъҗиза. Хөрмәтле телевизор караучылар. Инде Анельнең якыннары белән дә якыннанрак танышу вакыты җитте, дуслар. Әнисе сөйләгәннәрне сез бүген бераз ишеттегез дә инде. Хәзер героебызның башка туганнары әңгәмәгә кушылырга да вакыты җитте. Сезгә беренче сорау мондыйрак булыр. Анель гаделме? Әйе, мин бик гадел. Ул ялганнан курка. Бик ответственный бала инде ул. Мәктәптә даже ул тәнәфес вакытында да үзенең дәресләрен әзерләп куя. И ул әмирдән дә шуны таләп итә. Кайткач һаман сорап тора инде. Син дәресләреңне әзерләдеңме? Укуларыңны укыдыңмы? Китапларыңны тутырып куйдыңмы дип, әнәсен һаман барлап тора инде. Ярар, порядок яратады ул тагы шундый не бар аның. Аның бөтен әйбере үз урынында булырга тиеш. Кичкенәдән мунча яратты ул. Мунча керергә яратты, кичкенәдән хәзер дә ярата мунча керергә. Во-первых, кичкенә ел, аннан соң бит инде теге состояние здоровья бар бурда, теге соңрак йөри башлады ул безнең. Например, авылга кайтканда мунча яктык, мунча әзер, мунча керергә кирәк. Мунча сүзен ишетүгә ул инде менә үрмәләп, тәгәрәп барып, үзенә сөлге табып, шул сөлгегә уралып, әзер тора инде менә. Мин готов дип инде кулын сузып нитеп тора ди. Ничек шабынуга ничек карый? Ул шабынуны, ул мунчага беренче тапкыр кирип чыга. Анель, нинди себерке белән шабынырга яратасың? Имән, наверное. Имән. Ни өчен? Аның истәмле, ул шифаларак. Гомумән сез бәхетлеме? Әлбәттә, бик бәхетле. Аллаһ Тәгалә менә шушы улым Анельдән соң ул безгә шушы сәламәт ике улыбызны бүләк итте инде. Чөнки киләчәктә әти белән әни гомерлек түгел, аның менә киләчәктә үзенең энекәшләре бар. Тормышта миңа яхшы кешеләр эшли. Альберт абый, минем янымда терәк булган дусларым бар. Алар миңа гел позитив, гел шатлык кына бирә торган. Күпме дуслар? Дуслар күп. Театрда да аралаша торган дуслар бар. Урамда да бергә гүләйтә торган дуслар бар. Алар мине бер кашан да ташламыйлар, гел булышып кына торалар. Мәхәббәт как?
Бармы берәр күз аткан гүзәл туташ? Бар иде. Бар иде. Хәзер юк. Хәзер син буш. Хәзер. Тамашачылар. Матур кызлар, белеп торалар шулай бит. Yani dünyada bir nindi maşallah işlemegen kişi var mı? Dört ayaklı ot tabına birer babaylar. Malgışmagan kişi yoktur. Мәрхәмәтле җан, олы йөрәкле кешеләр рәтеннән булган безнең бүгенге героебыз репертуарында көчле һәм һич кабатланмас дустәнә әти һәм газиз бердән-бер әни кешегә багышланган махсус җырлары да бар. Героебыз башкаруында алар аеруча тетрәндергеч, күңел түрләренә үтеп керердәй. Андагы нечкә кылларны да ягымлы гына тибрәтеп яңгырыйлар. Папа очень был скромным всегда, улыбался на мой вопрос. Почему ты, папа, всегда уходил, когда приходил Дед Мороз? Альберт абый, минем турында булай зурлап кино төшергәннәре, тапшыру ясаганнары юк иде әле дип шатлана, бераз дулкынлана да төште Анель бүгенге мавыктыргыч очрашу барышында. Һәм Исаны, син бит артист булырга җыйнасың никәш. Үзеңне дөньяга танытырлык башкарачак рольләрең алда әле дия тынычландырырга ашыктым. Мондый караш кабаттан илһамландырды да ахры. Тырыш һәм булган талант иясе. Хәер ул һәрвакыт шундый. Илһамлы кеше, иҗади шәхес ахры. Тормышта да, сәхнәдә дә. Бүгенге лайыклы герой, әлеге чын мәгънәсендә мөгъҗизаларга тең язмыш иясе белән хәзер инде сез дә тамашачым якыннан таныш һәм башкаларга үзе хакында рәхәтләнеп сөйләп җиткерә аласыз дигән ышанычлы фикердә калам. Мин дә. Чөнки Анель үзе хакында зурлап сөйләрлек, дөньяга белдертерлек булган иде. Тирәюнгә танытырлык, тырыш һәм уңган кеше. Кояшларда якты нурлы да, төптән көчле дәртле һәм моңа өстәбәле кабаттан кабатлыйм, моңлы һәм талантлы да. Әйдәгез бергәләп, алдагы һичшиксез бәхетле, ямьле һәм җиңүләр тулы тормышында аның бары тик уңышлар зата баруын. Һәм янәшәсендә һәр вакыт игелекле кешеләр булуын теләп калыйк. Тапшырубызның герое булган сез экраннар аша таныша алган, мөгъҗизаларга тең язмышлы кеше белән бәйле матур фикерләрегезне тамашачым безнең дә беләсе килә. Анельнең үзенә, аның якыннары, дуслары эшендә бик тә файдалы булыр кебек бу мәгълүмат. Шуңа да теләгегез туса җиткерергә акыллы фикерләрегезне ярдәм итәргә үзенә һәр яклап элемтәгә керә аласыз. Һәр вакыт ачык һәм аралашуны хуп күргән тапшыру герое һич кемне кире какмас дип уйлыйм. Игелекле уй фикерләр һәм яхшы гамәлләрдән чыгып эш итсәгез әлбәттә. Мөгъҗизаларга тең гаҗәпләнерлек һәм игелекле караш тулы видео мәгълүмат белән тамамларга телибез бүгенге тапшыруны. Хәзер сез экраннарда Анельнең үзе кебек яшьтәшләренә театраль студияда сөйләм дәресе биргән мәлләрне. Мөгъҗизалы дөньяда дөнья күрүче егетнең аңа карата башкалар тарафыннан күрсәтелгән күп санлы изге матур гамәлләргә җавап итеп, шундый ук игелекле эш гамәлләрне тирә-юньгә, үзе кебекләргә оста итеп таратуын тасвирлаучы кадрларны күрәсез. Елмаябыз, үпкәлибез. Елмаябыз. Әйе, кайчандыр якты нурлы дөньяларда кылган мәрхәмәтле эшләр киләчәктә шундый ук игелекле эш гамәлләр тудыра шул. Тормышта күп чагында нәкъ менә шулай була. Халык белми әйтмидер ул бу хакта. Шушы матурлыкта да мин дә, хөрмәтле тамашачылар, сезнең белән бүгенгә саубуллашып торам. Тапшыру геройлары белән бергәләп бу юлысы. Тормыш иткәндә шундый матур, маҗаралы мәлләр, әкияти хәлләр ешрак булсын иде. Шулай бит, Анель? Әйе, Альберт абый, килешәм.
Мин дә шул теләктә калам. Мин дә. Без дә Аллаһтан килгән мөгъҗизалар барлыгына ышанабыз хәзер. Алайса, игътибарны мөгъҗизалар тулы экранга. Әйдәгез тирә-юньдә нинди генә җилләр исүенә карамастан, кырысланмый калырга тырышыйк. Тормышта гаҗәеп матур, игелекле мөгъҗизалар барлыгына ышанышларны югалтмыйча, яшәештән ям табып гомер итәргә омтылыйк. Исән-сау булыгыз, яңа, кызыклы һәм сезнең белән безнең игътибарга лаеклы геройлар белән очрашканга кадәр. La la la.